Ассаламуалейкум, дуслар. Хайырлы көннәр. Хәлләрегез яхшымы? Субханаллах. Бүген без бик кирәкле бер һөнәр турында сөйләшәчәкбез. Әлеге һөнәр ияләре хәле без начар булганда, сәламәтлегебез бузылып китсә, шундук ярдәмгә киләләр. Әйе, дуслар, бүген без табиб һөнәре белән танышачакбыз. Табибның кем икәнлеген барыбыз да беләбез инде, шулай бит? Башыбыз авыртса, тишебез сызлап торса, салкын тидерсәк, ни булса да табибка мөрәҗәгать итәбез. Арагызда бәлки шприцлардан, градусниклардан, ак халатлы кешеләрдән куркучылар да бардыр әле. Шынлыкта табиб һөнәре бик бәрәкәтле, рәхмәтле һөнәр, дуслар. Яхшы табиб бик күп кешеләргә сәламәт булырга, ширләмәскә ярдәм итә. Һәм еш кына Аллаһ ризалыгы белән кешеләрнең гомерен дә саклап кала. Ширне Аллаһ бар иткән. Һәм Аллаһ һәр ширдән шифа да бар иткән. Шуңа күрә дәваланыгыз дип әйткән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлям. Элек бүгенге кебек укымышлы табиблар булмаган. Бәләкәй генә авылларда да, гаҗәеп зур патша сарайларында да үләннәр белән дәвалаучылар яшәгән. Барлык ширлеләрне алар дәвалаган. Беренче табиблар борынгы Рим һәм борынгы Грециядә булган. Алар ширнең нидән килеп чыгарга мөмкин булуын, аны ничек дәваларга кирәк икәнлеген аңлатканнар. Бүгенге табиб һөнәре 4 юнәлешкә бүленгән. Терапевтлар хастаханәдәге авырулар белән сөйләшәләр, аларга дәвалану чараларын аңлаталар, анализларга юнәлеш бирәләр. Хирурглар кешенең тәне, гәүдәсе белән эшли. Кешене ширдән арындырыр өчен аңа операциялар ясый. Психологлар һәм психиатрлар кешенең эмоциональ халәтен һәм үз-үзен тотышын көйләү белән шөгыльләнә. Патологоанатомнар кешенең үлем сәбәбен ачыклау белән шөгыльләнә һәм башка табиблар биргән биологик материалларны тикшерә. Дуслар, минем сезне бик хөрмәтле табиб белән таныштырасым килә. Минем янәшәмдә Линар абыегыз Кашапов. Ул кардиолог, терапевт һәм университетта студентларны да укыта. Хәерле көн, ассаламуалейкум. Хәерле көн, сәміз. Кәйфләрегез ничек? Бик яхшы. Яхшы. Терапевт ул нәрсәләр эшли, кардиолог нәрсәләр эшли, нәрсә белән шөгыльләнә һәм ничек дәвалый? Терапевт булу өчен бүтән ширләрне белергә кирәк. Нигә? Чөнки пациент врачка килгәч, поликлиникага килгәч, беренче тапкыр терапевт белән аралаша. И шуңа күрә менә шул аралашудан терапевт белергә тиеш нинди специалистка аны апарга. Ләкин үзе алып бара. Общетерапевтический заболеваниялар булса, ул үзе аны дәвалый. Менә, например, хирургический профиль булса, ул хирургка җибәрергә тиеш. Кардиологический профиль булса, ул кардиологка җибәрергә тиеш. Шуңа күрә ул бөтен симптомларны, бөтен ширләрне белергә тиеш яхшы. Теше сызласа, сез инде зубныйга алып барасыз бит? Бик яхшы. Менә инде сез кардиолог булырга, менә шу табиб һөнәрен сайларга ничек уйладыгыз? Нәрсә этәргеч булды сезгә? Беләсең, ул бик мәзәк булды. Мин бәләкәй чакта минем әнием үзе медицинада эшли, акушерка булып. Поликлиникада и женская консультацияда. И без инде менә минем апайым бар. Бәләкәй чакта ул безне атнага 2-3 тапкыр үзе белән больницага алып бара иде. Безгә кызык бит инде. Бик кызык, без бөтен кабинетларны, бөтен пациентларны күрәбез, ничек ул эш бара. Шуңа күрә ул безнең менә калды инде үзебездә. Үзегезне врач дип тәхлис иткәнсездер әле. Ансы да бар. Аннары әни мине музыкаль мәктәпкә бирде. Мин баянда уйныйм. Хор булып, анда җырладык та без, сольфеджиолар, баянда. Шуңа күрә әни миңа бер тапкыр әйтте, мин аны исемә төшерәм һәрчак. Улым, синең музыкаль слух бар. Шуңа күрә минем ойламча доктор буларак син кардиолог булырга тиешсең. Чөнки кардиолог ул йөрәкне тыңларга тиеш.
бик әйбәт тыңларга тиеш. Белмим, шулдыр микән, белмим, но менә аннан соң мин нигәдер инде программа китте. Мин врач булам дип. Аннары мәктәптә зоология башлангач, менә бөтен хайваннарның внутренний органнарын күргәч, мин инде үземә әйттем, мин врач булам дип. Шуннан китте инде ул. Бу инде ничә яшьтә булды сезнең? Беләсезме, әни белән сөйләшкәч, ул миңа 7-8 яшь булгандыр. Беренче, икенче класс. Но зоология безнең 7-нче класста булды. Анда инде 100% мин уже уйладым, что врач булам. Димәк, сезгә ошый инде бу һөнәр, шулай бит? Әйе. Сез яратып эшлисез. Яратып эшлим. Менә музыка профессиясы буенча китмәгәнгә сез үкенмисезме? Үкенмим, но бөтен еллар менә музыкаль мәктәптә, школа искусств чалуда мин искә төшерәм һәрчак. Былай да уйныйм иде, менә хәзер балаларым бар, кызларга. Бәлки алар музыка һөнәрен сайлар. Бик мәзәк тыңларга. Но керә юк, ул бик яхшы опыт булды. Бик яхшы. Күрәм, сез инде үзегезнең приборларыгызны да алып килгәнсез. Алар белән ничек итеп эшләргә? Менә бу прибор, ул кардиологның иң главный прибор. Ул стетоскоп дип атала. Стетоскоп. Аның нигә кирәк ул? Стетоскоп белән без йөрәкне тыңлыйбыз. Йөрәк тибешен һәм үпкәләрне тыңлыйбыз. Ничек алар эшли? Ничек колакларга менә шулай куябыз да? Һәм күкрәктә бар точкалар, областлар куярга кирәк һәм тыңларга. Бөтен йөрәкнең клапаннарын. Шуңа күрә менә тыңлагач белеп була йөрәкнең нинди камералары, ләкин клапаннары дөрес эшләми. Менә аны тыңлагач, без инде обследование назначить итәбез. УЗИ, ЭКГ, анализлар. Монысы? Менә бу прибор тонометр дип атала. Аның ни өчен кирәк? Менә ул кан басымын үлчәргә кирәк. Безнең бит кан басымы, нормальный кан басымы булырга тиеш 120-дән 140-ка систолический и диастолический 80-дән 90-га кадәр. Менә югары булса, ул инде гипертония дип атала. Әйе. Шуңа күрә аны дәваларга кирәк. Менә күрсәтә алам. Әйдәгез. Тыңлагыз әле, карыйк. Менә монда куябыз. Ничек микән инде? Хәзер беләбез инде, дуслар. Хәзер үлчибез. Әйе. Аннары стетоскоп алабыз. Менә монда куябыз кулыбызны. И тутыра башлыйбыз һаваны. Менә башта без тыңлыйбыз, кайчан йөрәк тибеше. Без башта сизергә тиеш, кайчан безнең йөрәк тибеше башланды. Ул менә систолический давление дип атала. Аннары менә ул йөрәк тибеше бетә. Менә бу точкада ул уже диастолический давление. Сезнеке нормальный. Нормальный давление. Бик яхшы. Инде менә шу һөнәрнең уңай һәм кире якларында әйтеп үтә алырсыз микән? Кардиолог ул бик интересный һөнәр. Нигә йөрәк авырулары, алар менә статистика буенча беренче урында тора. Шуңа күрә менә кардиология, неврология, алар беренче урында. Аның иң проблемасы кеше үзенең сәламәтлеген карамый. И профилактически кардиологларга җөрмиләр. Нигә менә кан басымы югары булса да, ул кеше сизә алмый. Шуңа күрә әллә ничә ел ул гипертония белән яши. Ул бик начар. Гипертонияны дәваламасаң, ул бөтен организмга бирә осложнение. Шуңа күрә менә исәбендә профилактика белән. Профилактически бер елга бер тапкыр кардиологка җөрергә
Кирәк. Бик яхшы. Ә инде беренче ярдәмне ничек күрсәтергә? Беренче ярдәмне кайчан эшләргә кирәк? Менә йөрәк тибеше булмаганда һәм сугыш булмаганда. Менә бу экстренный, неотложный ситуация дип атала. Менә бу ситуацияда беренче Беренче булып скорый вызывать итәргә кирәк. Неотложный скорая помощь. Аннары инде көч җитсә, массаж ясарга кирәк. Непрямой массаж сердца дип атала. Йөрәкнең непрямой массаж. Но аның өчен пациент ул ятырга тиеш. Ятырга тиеш. Аннары менә кулны менә шулай алабыз. Ике кулыбызны һәм күкрәкнең уртасында менә шундый движениелар ясап. Булай дип нашайт. Менә бу дөрес түгел. Аны менә монда итәргә кирәк, изгибать итәргә кирәкми. Ул туры булырга. Менә шулай гына. Гәүдә белән. Гәүдә белән ясарга кирәк. Менә ул дөрес. Чөнки менә булай ясасаң, монда бик тиз арасың. И ясый алмыйсың. Ясый алмыйсың. Шуңа күрә аны ясарга кирәк һәм 2 тапкыр менә дыхание в рот дип атала. Шуны ясарга кирәк кешегә. И чередовать итәргә кирәк. Башта булай итеп, аннары дыхание рот. Ярый. Бик яхшы. Дуслар, бүген безнең тапшыруыбызда кардиолог, терапевт Ленар абыегыз Кашапов булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшегездә зурдан-зур уңышлар һәм дә инде үзегез дә сәламәт булыгыз. Рәхмәт. Безнең дә нәни дусларыбыз арасында табиб булырга теләүчеләр арткандыр дип ышанып калам. Ә без инде алга таба дәвам итәбез. Гиппократ дигән исемне ишеткәнегез бармы сезнең дуслар? Аны табиб һөнәрен барлыкка китерүче дип саныйлар. Чынлап та шулай булса, табиб һөнәренә 2500 яшь икән инде. Үз алдына китерәсезме? Әбу Гали Сина исеме танышмы сезгә? Аның чын исеме Әбу Гали ибн Сина. Мөселман дөньясының бөек табибы булган ул, дусларым. Ул язып калдырган китаплар күп гасырлар буе дөньяның бик күп табибларына, кешеләрне дәваларга ярдәм иткән. Көннәрдән бер көнне Ибраһим Аллаһка мөрәҗәгать итеп булай дигән: "Я Аллам, ширкемнән?" "Миннән" дип җавап ишетелгән. "Ә дәвасы кемнән?" дип сораган пәйгамбәр. "Янә миннән" дип җавап яңгыраган. "Алайса, табиб нигә кирәк соң?" дип сораган Ибраһим. "Табибның кулларына мин шифа индерәм" дип җавап биргән Аллаһ. Ие, дуслар, табибларның кулында Раббыбыз индергән шифа. Бик катлаулы да, бик саваплы да һөнәр бу. Менә без белгән һөнәрләр исемлегенә тагы бер һөнәр өстәлде. Табиблар кебек, көн сайын кешеләргә яхшылык кылырга һәм эшләгән эшләребезнең рәхәтен һәм әҗр савабын алырга язсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.